Әлбәттә, монда фестивальнең Тәтеш районында уздырылуы очраклы түгел. Татарстанның иң күп милләтле районнарының берсе Тәтештә мордвалар барлык халыкның 10%-тан артыгын тәшкил итә. Халык моны бик көтеп ала. Менә без иң беренче мәртәбә үткәргән вакытта без уйлаган идек башка төрле. Менә бу бит Сабан туйдан да ким түгел бу бәйрәмнең күренеп тора. Да, халык кайткан, кунаклар кайтканнар, күп кенә өлкәләрдән килгәннәр, без bunlarга бик шат. Мордвалар районының 5 авылында гомер итә. Бессоновка авылы фин-угур төркеменә керүче Ирзи милләте яшәүче бердән-бер авыл. Эрзи отличаются от Мокши. Ну, разговорный стиль, это в первую очередь. Даже бывает так, что мы не понимаем друг друга. Да, это и одно слово, но оно по-разному звучит. Мы не понимаем некоторых. Есть в одежде, есть еще в еде тоже. Есть, да? Да, отличие есть. Төбәктә төрле милләт вәкилләре яшәгәнлектән район җитәкчелеге һәр халыкның да милли гореф-гадәтләрен саклау, аларны үстерү һәм бәйрәмнәрне үткәрү буенча һәр елны планлы эш алып бара. Без бары тик бер-беребезнең гореф-гадәтләрен, телен, культурасын аңлап саклаган очрактагында үзеңнең телеңне дә саклыйсың. Менә шулай бергәләшеп, берләшеп, матур итеп аралашып яшәгән очракта гына безнең алга китүебез булачак. Районның мордвалар иң күп яши торган Килдүш авылының нәкъ уртасындагы мәйданның һәр почмагыннан җыр, музыка ишетелеп тора. Үзәк мәйдан кырыйларында милли киемнәр, һәр төрле кул эшләнмәләре һәм сувенирлар сату нукталары эшли. Ә менә биредә исә уңган аш-су осталары мордва халкының милли ризыкларын әзерли, кунак итә. Это чивгань кисель, калиновый кисель. Это чисто мордовское блюдо, которое готовили наши бабушки, прабабушки и угощали нас в детстве. Брали ржаную муку, ее на сковородке поджаривали немножко, потом клали это в чугунок, клали туда калину свежую, клали сушеные яблоки, сухофрукты какие есть, воды добавляли немножко и это все ставили в печку томиться. Это было любимым лакомством всех детей. Оештыручыларның әйтүенә караганда, мордваларның Валда Шинис, ягъни якты көн бәйрәме, җәйге табигатьтә көн белән төннең тигезләшкән вакытында уздырыла. В этот день обязательно хозяйки пекли блины, пироги, что олицетворяло солнце, то есть круглые большие пироги, блины, яйца. Но, как всегда, этот праздник, наверное, отмечался где-то в поле, на лугу, как раз в этот день сенокос. Билгеле, мондый милли бәйрәмнәр татарның Сабан туе, Чуашның Ака туе, мордваларның Валда Шинисе булсынмы, бүгенге көндә алар барса да аерым бер халыкның гына бәйрәме түгел. Алар үзара дуслык һәм бердәмлек бәйрәменә дә әверелде. Урыслар, мордвалар, чуашлар Сабан туйга киләләр. Без инде Валда Шинязга килдек бүген. Жыл сайын йөрисез. Жыл сайын йөрибез. Балалар да алып киләсез. Кызым белән бергә килдек. Татарстанның Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.